Соңлаған сөхбәт. Поэма. Оқи автор Сания Әхмәтжанова. Бірінші милли актрисабыз Сәхибжамал Ғиззатуллина Волжская истәлегенә бағышлыйм. Сәхибжамалның ак шәле ерак еллар томанында, киек казлар юлы сыман сузыла якты кыйблаларга. Роберт Әхмәтжановның Сәхибжамал дастан поэмасыннан. Утыр әле, Сәхибжамал туташ, бер сөйләшик дөнья хәлләрен. Дияр идем, булса икән вакыт агышларын кире борып, очрашуның табып әмәлен. Бу егетлек сиңа кайдан килде, кураш буйлы нәфис туташка? Көзге төннең җелегенә үтеп, бозлы яңгыр койды туташтан. Ефәк шәлдән, юка пәлтәдән мин чыгып чапмак булдым урамга. Мин, янәсе, Сәхибжамал кебек чыдармынмы җилгә, буранга? Үзем булып, төп-төз калырмынмы, йолыксалар килеп як-яктан? Сәхибжамал була алырмынмы? Тән эшүе бер хәл, кан каткан. Кемгә? Әйтмим. Бүгенгә минем йолдызым бар, табынырлык булып жан аткан. Нинди максат сине әйдәп барды, ачлык тырнагыннан аралап? Чор вижданы, ал татарын төбәп, чатта торган чакта сагалап. Сәхибжамал туташ шәле кебек кыйблалардан иңә ак томан. Кылаума килә көр таушы. Һәрбер сүзе актрисаның гаяр холкы кебек. Үзе кырыс, үзе хак туган. Театр, сәхнә, иҗат. Әйе, сәхнә. Тормышымның бөтен мәгънәсе. Максатымнан кире бара алмады бай кияүнең купшы вәгъдәсе. Күз алдыма килде. Тормыш сәхнә диварында бии, замананың залим шәүләсе каһкаһәләп көлә. Әмирханнар фатихасы белән милли сәхнә җылысына сыена. Япь-яшь кызның җинак гәүдәсе. Мин уйнадым, әмма чын барлыкны. Уйнамадым, юк, мин яшәдем. Урамнарга чыгып, шәрран ярып, кычкырасы килгән чагымда да ирен тешләп түздем, дәшмәдем. Милләт ахын илттек без меңнәргә, бәгыр тунаша үткәреп. Зубанидан зикер теләнмәдек. Заманадан хәер соранмадык. Кулда йөртегез дип күтәреп. Ачлык нәрсә? Ничек аңлатым соң төн күзеннән кургаш бакканын? Бер кыек сүз өчен цензураның бәгыреңә төбәп атканын. Татар аңы яктырудан куркып, сәхнә белән халык арасына шымчы шәүлә сузылып ятканын. Дисең дә бит, әмма сораумнан син туташым никтер качасың? Шул ачлыкта сезнең яшьлек үткән, жан асралган ничек акчасыз? Акча белән шыр тиле дәшли. Ә син көнит сукыр
тингә. Шулай көрәшеп тә яшәмәгәч, яшьлек димәк узган тигенгә. Ник әйтмисең, горур актрисабыз соң калфагын салган ломбардка. Иптәшләре ачтан үлмәсен дип. Бер чынаяк шәйлек тиеннәрнең чарасыздан саткан киемнәрнең хакы тиң бит миллион, миллиардка. Онытыгыз. Юк, онытмас тарих. Ә бит аңа ул чак булган икән, тулган икән бары 19. Миңа да бит 3 кат, нәкъ 19. Шигъри сәхнә яулыйм, эштыгыз, калфак киеп, шелтәр шәл япкач та, кем әле без? Ипләп алкышлагыз. Шу, туктагыз, зурдан куптыгыз. Гөрли казан. Неон утлар яшни. Иштән генә әйтеп уй теләгем, тәңкә ташлыйм җырлы фонтанга. Тукай аның исемен ташка уйган. Исәнбәтләр Гөлҗамалны куйган. Ябык тарих ачкычларын җуйган. Шар безнеке дип мактанма, шар безнеке. Әмма җыр кемнеке? Беренчеләр бага күк багыннан, киек казлар юлы ягыннан. Сәхип Җамал сәхнә даулый кабат, көлдән калкып хәтер кабынган. Әби, кемнәр бу рәсемдә? Аларны син түргә илдеңме? Менә монысы Сөембикә, улым. Сәхип Җамал монысы, күрдеңме? Беренчеләр, бердән-берләр булар. Хан бикәләр, асыл бикәләр. Без онытсак әгәр элгәрләрне, алар рухы безгә үпкәләр. Таркатмаган алар үз ханлыгын, һәм сатмаган иман байлыгын. Ир егетләр күтәрә алмас йөкне, иң каһәрле юлны сайлаган. Мондый акшәл әби синдә дә бар, калфагың да шуңа охшаган. Бу хан бикә, сирәк бикәләргә, милләт кызларына чырлар әле, бәя бирер улым, ышанам. Якты кыйблаларга җәелә таң. Шелтәр шәл күк тоела томаннар. Киек казлар юлы сәйярларга. Сөембикә, Сәхип Җамал кебек ил кызларын әле бәяләргә. Акыл җитеп бер көн кыярбыз. Нурлар белән чигеп исемнәрен, йолдызлардан коеп хөр сыннарын. 1000 еллыклар чиген кичеп чыгып, мәңгелеккә һәйкәл куярбыз.